Мен бүгін сізге Тукай сонасы картинасын ясап күрсәтәм. И беренче біз Тукай кырлайга бардык. Җәй көне нәмундый магнитиклар біз алдык. Мен бик яратам Тукайның шигырьләрен. Иң беренче минем бар нәмундый клейстер. Біз аны ясадык нәвлай. Иң беренче әни су кайнаттым. Аннары су кайнагач, ул моның он салды. Аннары біз әзрәк көттек, имне мондый клейстер бүген киеп чыкты. Бу клей-титан. Сонасының шешләре. Кисточкалар. Клей-карандаш. Гуашь. Салфеткалар. Һәм нәмундый изготовленные рәсемнәр. Еще. Микролепатка. И такта. Хәзер без бу салфетканы клейстерга мочып алабыз. Хәзер без алабыз аны. Һәм токтага нәбәйтеп җәеп куябыз. Токтага салфетканы тигезләп җәйдек. Хәзер мин суның тулкынларын ясыйм. Астан тап кызым. Ne bu? Şunlar. Хәзер без агач ясыйбыз. Монда агач бар. Хәзер мин мондый агачны ясадым. Монда аның кәүсәсе. Монда кояш, монда изгене ак болытлар, монда су. Без аны хәзер киптерергә куябыз. Менә хәзер безнең булачак картинабыз кипте.
Мин хәзер иң беренче суны буйым. Хәзер мин бу суны буяп бетердем. Ни өчен мин моны буяп бетермәдем? Ада минем сонасы була. Хәзер мин яшел төсне алам. Агачны буям. Хәзер мин буядым кояшны, һаваны, суны и агачны. Хәзер мин клей-карандаш белән сонасы белән малайны ябыштырам. Миңа әни клей-титан белән монда җир ясарга сылады. Монда карабодай белән матуррак булсын өчен монда хәзер мин аны сөйләм.
Картина әзер. Сезгә ошадымы? Миңа ошады. Без монда әни белән мондый җырны ясадык. Камышларны. Малайның түбәтәе. Сонрасының чәче. Мондый красочный картина безнең монда получилась. Мондай. Мондай камышлар. Пока. Игътибарыгыз өчен рәхмәт сезгә.